Selam dostlar. Nihayet жылы кыяшлы ыссы көннәре белән җәй айлары да килеп җитте. Һәм нәкъ менә җәй айлары белән бергә TMTV телеканалында баручы тәмле көрәш тапшыруына нәтиҗә ясар вакыт та җитте. Димәк, бүген 8нче сезонга без яхшы бер зур өндәү билгесе куябыз һәм бу эшне без күңелле башкарырга ниятлибез. Күңелле башкарыр өчен безнең кунагыбыз да бик күңелле булырга тиеш. Әле бер ел элек кенә без аны Рифат Зарипов дип кенә шақырған ек студиямызға. Бүгін де шақырамыз, білесіз ничек Татарстанның от қазанған артисті Рифат Зарипов деп. Міне солай бір жылда нендей жаңалыққа өзгерді де қойды дүниялары. Сәлем Рифат. Сәлемдер. Баршаңызға да сәлем достар. Сен мыңар ішінде бір 5-6 тапқыр келген ең әлі. От қазанғансыз ғана. Міне сіздің тәмлі күрештің 8-ші сезоны менің гастроллар белән йөрүнең дә 8нче сезон бар бит. Без бер елга икән, бер 13 елда башладым аны синде. 13 елда. Менә. Узган елны шундый матур бүләк ярап килгәнең Доминиканадан монда шалтыраулар динге. Исегездә калган икән әле. Мен юбый шалтыратып бердем бит. Менә шуннан соң миңа бик күп яздылар. Булатка шундый бүләк алып килгәнең, йокларга бирмә диделәр. Сән кел шылдыр уянып китә дә шуны шылдырда та балаларга да уйнарга бирми. Yılda бүләк килеп булмас. Үзем генә бүләк дип килеп. Кабул ителә. Рәхмәт бик зур. Салып куйдыгында үзеңә. Кичтә. Рифат, тапшырыбызның шарты шулып. Сиңа рецепт күрсәтәбез. Син шул рецептны шарты шулып. Узган елга кебек. Ахырдан бүләкләр биреп затасың. Җиңсәң. Әгәр дә син әзерләгән рецепт нәкъ шулай килеп чыкса, фотода кебек. Тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы. Акционерлар җәмгыятеннән менә бу Кукмара табасын сиңа бүләк итәбез. Җиңмәсәм таба белән бирәбез. Әгәр җиңмәсәм инде квартираны тегендә мебель белән, җиһаз белән квартираны безгә күчереп куясың, безгә язып. Әйтәмәләр, күп куясың. Юк, шуңа җиңәргә тырышам дисең, яме? Тырышам да бит, менә әле. Белмим, Аллага тапшырган. Тапшырдык. Рифат, әгәр көндәшем белән танышабыз, һәм инде рецептны да карыйбыз, игътибар экранга. Алине, Питрәш районында туып үскән. Бүгенге көндә тормыш иптәше белән Казанда бер ул һәм бер кыз үстерәләр. 5нче ел рәттән декрет ялында булу сәбәпле яңа һөнәрләр өйрәнергә тели. Төрледән-төрле ризыклар пешерергә ярата. Социаль челтәрләрдә яшь әниләр өчен блог алып бара. Анда ул төрле рецептлар һәм лайфхаклар белән бүлешә. Я Рифат, рецептны күрдек. Күрдем. Син түгел үземдә шок бераз гына яме. Мин икенче башка юл килермен, яме? Я Рифат, мин үземдә кайтам, яме? Ярар. Лейсән исемле тамашачыбыз менә шундый рецепт. Лейсән молодец. Лейсән син җиңүче, мин сине котлыйм. Син шуны ата. Мин хәтта мин башка ризыкларның әле принципын аңлыйм кайбер чактан ничек әзерләргә. Мәсәлән, ничектер ураганнар шунда. Әйдә, әвеш китереп карыйк инде берәр. Шулай булсын әйдә. Мин абый карап торырга риза инде. Әгәр Юк. Мин монда карап торырга Рифат булды. Мин бит даширак тапшырып, ашый алып торган куллар белән нәрсәләр пешереп бирим икән соң мин. Менә кайчанда булса беренче адымны ясарга кирәк. Юк, шаярам, әлбәттә мин сезгә хәзер моны тагы да әйбәтрәк итеп, тагы да яхшырак, тагы да матуррак һәм тагы да тәмлерәк итеп әзерләп бирәчәм. Син үз сүзләреңә үзең дә ышандыңмы? Матур булсын дип әйттем. Матур булсын. Хәтта без сөйләвен матур сөйләдел диyor. Җиңел сызганып та көрәшә башлыйк әле. Я Рифат, мин инде беләм, син профессионал түгел. Бу өлкәдә, юк, концерт өлкәсендә аңлашыла. Рифат, камыр басырга кирәк, камыр ясарга кирәк. Мин гадәттә бездә теге менә мин бу эшне безнең редакторыбыз яраткан җырчыларга камырны үзе әзерләп бирә. Аңладым. Мин бу эшне камыр эшен пешерү әзерләүгенә түгел, хәтта ашый торган кешегә дә ошамаган инде 10 ел сөйлим. Миңа карап аны әйтеп тә була, белеп тә була. Миңа шундый кушканнар икән инде. Мин аның башын беләм. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тапшырдык булатабы. Әйдә башлыйбыз. Һәм ахырына тәмамламасак. Шәгәренә минем. Аллаһу акбар. Уртасын эшләргә кирәк. Уртасын эшләргә. Иң җиңеле сиңа калды. Әйдә, булай эшлибез. Мин моны үземдә бик әллә ни белеп бетермим. Өйрәнәбез инде шуны. Әйдә бергә өйрәнәбез. Моны бөтенләй салып бетерергә ярамый, беразын калдырырга кирәк дигән төш күрдем бүген. Ярар. Моны салабыз, моны дип әйтәм ярар. Һәм Мынсынмы? Әйдә, икесен дә тундыр шунда. Чак бирә, шунда. Әйдә. Бисмилlah. Так, булдымы? Берсе булды. Берсе, әйдә, икенчесен дә җибәр. Булган жолы булсын диген. Ай. Субханаллах. Машаллах.
Сен бит ергәсең сен. Булар- Мин алам Кукмара шумышын. Ага. Зәшләсәләр шумышлар моны. Дилелексінде айтады. Кішкене мини-гастроль. Нержавейка, кстати, мына бұл индукцион плита. Нержавейка эшлегәндә. Кабызып жибәрәсең шуны. Әйе. Мен аласың сен сөт жылтыра кирәк хәзер монда. Так, сөт Мин шуны жылтырга, төшкергәнем. сөтне куябыз. Шулай куялармы? Сен каян белдең аны апайы? Мин бит укыган. Так, әйе сөтне. Сен салдың анда? Мин монда әле он салдым, мин монда әле яңа гына 2 йомырка салдым, тотып һәм тагын нәрсә салам әле мин монда. Әле мин монда берәйбер дә салмыйм, әле без Булат абыйның кабызып җибәргәнен көтәбез дә, сөтне җылытып. Әйдә майны да шуны сыра шунда салабыз. Әйдә. Күбрәк салсаң тәмлерәк була, әйдә. Тәмнәрәк салсаң күбрәк. Тәмлерәк. Нәрсә җитәме? Җитә. Җитмәгәне калыр. Безнең бу, беләсеңме, бу татлы пирук. Бисмилlah. Татлы булгач, димәк анда нәрсә салыр кирәк? Писюк. Пису. Писюкны монда салсаң, бигүк ни булмаячак. Әйдә монда салабыз. Әйдә. Күзгә. Да. Шамалап. Нормально? Без салып бетер. Тәмнәрәк булса. Салмый әле әйдә. Менә уже җылына да башлады. Эридә башлады. Бик тиз. Так, монда ук салырга кирәк. Рифат апайым, сез апайым сәшәрме? Бездә. Не, апаем диләр? Так, монда ук без салабыз шупре. Чупре 9 айдан күпре. 9 минуттан. Әй, 9 минуттан. Бу кайны 9 минут туктатып өлдер инде. Шыжлап кайнап утыра. Ул җылына инде. Салырга кирәк, шамалысыңмы? Мин шамалыйм, салар пак. Я, бик күп ярамый кебек. Бик күп ярамый кебек. Сөте дә бик кайнар булырга тиеш түгел диләр аның. Сөте желательно җылымса булырга тиеш. Мин менә шулай әйткәләп торырмын, син белмәгәннәреңне сорарсың. Теге мәзәктәр кебек теге бер бала әтисенә килә бит, име? Бер генә бала түгел инде, бөтен бала әтисенә китә. Әти, нишләп җиршар түгәрәк? Белмим. Теге. Әти, нишләп кояш көндез яктыра, төнне яктырмый? Белмим, улым. Әти, җиршар белән чәкче яши. Белмим, улым. Ну син сыра улым, кем син аңларга аңлатыр тагын дип әйтә. Мин дә аңлатмасам. Так. Син сыра Рифат. Мин сорыйм, Батавый, без кайчан моны пешереп бетеребез икән? Белмим, улым. Так, Миңа ошый. миңа да бик ошый. Я, Рифат, эш әллә ни күп калмады. Почти бетте дисәк тә була. Менә беләсеңме, төшерергә кирәк. Без әйдә бугатабыз. Ага. Бугатырга кирәк булса бит. Моның бугатабыз, сөтендә салабыз, яме, крәмә. Рифат, исключительно замечательный булачак бу. О, бу уже тәмле булырга ошап торып күренеп тора. Ага. Мин дә шулай дип уйлыйм. Әле монда, беләсеңме, аның да өстәргә кирәк булачак дип уйлыйм мин. Аша истәп барсам буладыр бит инде ул. Була, нәрсә эшләсәң дә һич каршы түгелмен. Миңа гына кушма дигән. Так. Белә сөтендә салып бирәбез. Булгач булсын әйдә. Менә ниһаять Сыйып булып китте бу нишәктер. Упс. Йөгән җумыркалар шунда калды ул. Юк, нормально була. Без гадәттә элек-электән әби бабадан күреп үсәдек, алар да шушындый Алар шундый техника белән шиләр иде дигән. Әле хәтерлим. кул белән басалар иде камырны. Әниләр хәтерләр. Хәтерләргә тиеш бит әле бераз. Без бит инде бик күп теге кухняда дип әйтик инде бик еш булырга туры килмәде. Сугыш арты елгы балалары булгач, Сез. Син теге 90 еллардагы сугышларны әйтәсеңме? гел кырда булдык инде, гел тракторда, гел эштә кайтып кермәдек. Шул алабута беккәннәр аша. Дип сөйләгән булырлар ди өлкәннәр. Ой, тукталды түгел. Миңа менә бу шуй. Әйдә булай эшләп карыйбыз. Не уртага җыйла икән шулай. Уртага җыйылгач әйбәтрәк була инде. Так. Yo, 8-нче сезон синең. Безнең сезон аңлашыла инде. Атна сайын безнең халык күреп барды. Син дә күреп бардылар. Безнең Менә планга куелган бөтен концертларны куеп бетереп булдымы? Узган Юк. белән чагыштырганда. Юк, безнең бөтен сезонда гадәттә башланадыр сентябрьдән, шулай битәдер иктә, шул майда гына төгәлләп торган идек.
Bu barыбызга да билгеле сәбәпләр аркасында бит инде 11 декретта яттык та барыбыз да. Шуннан соң башланган эш бер 3-4 ай гына гастрольләрдә йөреп калып булды. Һәм шуннан сезон ябылгач тукталдык. Аллаһ теләсә яңа елга хәтле эшлисе. Шул концерт программасы сине барачак. 8 сезон яңа елга кадәр бара ала бирсә. Аннан соң инде Гадәттә син сентябрьдән башлана. Сентябрьдән башлана торган иде, көздән башлана торган иде, язга кадәр эшләдек. Бик яхшы концерт җәмәгать, бик күңелле менә. Русчасы, юк, русча татарча. Бер сулышта менә, чөнки без анда бардык. Сез килгән Сен идегез. Гыймай белән бергәләшеп. Рәхәтләнеп ятып кайттык менә. Рәхмәт сезгә. Ие. Молодец. Молодец. Сиңа да рәхмәт ясап бирде аннан соң. Һәм Һәм нидә, антрактта вакытта обязательно гримерка битен кешегә кирәк. обязательно барсында Битен көтәм. шевеләсен. Бушка. Әйе, ансы. Включен в цену билета. Билет нәсенә кергән. Ничек тагы? Тагы кирәк тә бу. Салыйга бу әйдә. Нидә шулай дип белим. Чөнки бит аны бит әле синең әле тәгәрәтәсең була, син беләсеңме соң? Әлбәттә беләм мин. Так. Белә тизләтеп алабыз менә. Әйдә. Безнең элекке заманнарда әбиләр булай иттереп камыр баскан булса, әйме? Менә нигә уртага җыелган икән ул? Тизрәк әйләндерә башлагач уртадан уже чыга башладылар булар. Йөгерешәләр. Анда шундый күңелле картина. Шау-шау. Булгандыр дип уйлыйм. Бу шунда торсын. Без син белән хәзер сәшибез. Көтәбез моның кабарганы. Шулаймы? Әйдә карыйк әле. Әйдә. Карыйк әле салдыр. Нәрсә булды икән? Кара. Рифат әфәнде, ничек уйлыйсыз бу хамыр? Мин моны уйламыйм, мин моны Булган икән. мин моны карап кына торасы килә. Моны хәтта карап кына торсаң да шундый тәмле, шундый матурга шаган. Ну нәрсәсе җитми. Монда нормальный пешекче җитмәй. Булай тәмле. Шикәрен дә әле ярый күбрәк салмаганбыз. Баллы булган, тәмле. Арагызда берәр пешекче булса. Хәзер моны җәйгәнә кирәк инде. Моны хәтта моны салып дөрсәк тә әле зыян булмастыр дип уйлыйм. Шулай эшебезне хабарларны җыештырабыз да монда, тагын эшне дәвам итәбез. Я, дуслар, безнең камыр күтәрелә тора. Камыр күтәрелгән арада без Рифат белән бер рубрика эшләп алабыз. Рифат, мин сиңа хәзер рубриканы аңлатырмын, ләкин аңарча әйдәле безнең спонсорларыбыз турында. Үзебезнең сүзләребезне ирештирик. Җылы сүзләребез ничек соң? Күкмар атабалары өеңдә. Бик әйбәт. Шуннан да кулланабыз. Шуннан да Хезмәт итәләрме сиңа сезнең гаиләгә? Миндә алар 4-өн 5-өн миндә. Килгән саен бирәсез Менә алар. бүген җиңмәсәң ярар ие. Үзебезгә калыр ие, хит механисты. Юк, җиңәргә кирәк. Мәрәп. Димәк, тапшырыбызның спонсоры Кукмара металл савыт саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара Сәүдә маркасы дуслар, ул вакыт белән сыналган савыт саба. Германия технологиясе буенча үзебездә, Рәсәйдә Кукмарада җитештерелә. Хәзер аларның бар инде менә мондай теге покрытие дип әйтәбез инде, антипригарный покрытие аңлашыла инде. Бар алюминий, бар нержавейка, бар аларның чугун, шуен, бар теге казаннар, кастрюльләр, табалар, ассортимент киң вә широкий дип әйтәләр гадәттә. Фирменный кибетләре бар Кукмарада һәм Казанда инде хәзер 4 кибет. Аның беренчесе ачылган имында ерак түгел менә Павлюхин урамы 114 адресы буенча, Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горький парк Сәүдә үзәгендә. Шулай ук 3нче кибетләр ачылган Мусина урамы 23Б адресы буенча һәм 4нче кибетләр ачылды Авиа төзелеш районында Ленинградский урамы 27нче йорт адресы буенча урнашкан бәхетле Сәүдә үзәгенең беренче катында. Менә шулай ук интернет кибетләре дә бар, дуслар, интернеттан сөйләп, игезгә хәтле китереп бирәчәкләр. Зур рәхмәт Кукмара. Рифат. Ау. Бу рубриканың исеме? Әйдә мин генә унимәл дип атала торган рубрика. Әйбәт булыр исең уйнасаң, Рифат. Кабып бел дип атала. Яисә ишеп бел. Ишеп беле булсын әле лучше. Ярар, ишеп. Кабып бел дигәне бер дә матур җанры. Төрле матдәләр. Менделеевның химик таблицасында теге Иң мөһиме исән калабыз моны. тиеш исән калырга. Алла тапшырды. Исән калырга тиештер дип уйлыйм инде мин. Исән башлыйсың. Юк, суефа буенча теге. Суефа, камень, ножницы, бумага. Беләсеңме шуны? Без улым белән уйныйбыз шуны. Әйдә алайса. Суефа.
Sen Менә başla. малайга отылып иренгән инде. Яра, каршыда. Ne bu jiringini aşasın da. Аңладым инде. Әйе. Белем белән сыналам. Кап Каршыда каршыда торганны. нәрсе икәнен әйтәсем, яме? Аның астында язылган нәрсе икәне. Да. Мен үзем дә белмим. Әйдә, шуна башлап Да. Бисмилlah. Әйдә, Рифат. Баштан үзең эшләргә ярамый, кешегә бирергә кирәк. На булай. Әйдә. Я Раббы Ходаем рәхмәтле Аллам сиңа ишәкне сиңа ләксен, капучино миңа ләксен. Туктале. Нәрсә алды Рифат? Бу даширак су түгелме соң ниндидер? Даширак су? Даширак. Даширак су дидең, әме? Бұл даширак су. Әйт инде. Син әзерме? Вискас дип язылган. Бу мәшәләр өчен Әйбәт икән. шиткә алып куйган. Даширагы да солай сизелә инде. Димәк, мәшәләр дә. Әйдә, син якын алдың, мин дә якыннан алам инде. Әллә кая ерак барасы килмәй. Сиңа кофеләгер инде. Катык эләксә ярар. Будет горчица тиге. Сары. Шуннан да шул бу. Ләкин бу беләсеңме? Минем әти мәрхүм ясый торган горчица түгел. Ул горчица синең бөтен яндырып чыгарыр. Лучше горчица эшләргә инде. Вискас эчкәнчеме? Вискас эчкәнче. Мин вис дип башлангач башка бер вискас икән. Рифат, сез рәхим итегез. Әле башка бер җирне алып кара инде. Тамам, катырды бу горчица. Уртадан алдым. Әлегә мин белдем, син белмәдең вискас. Әлегә исәп 1-0. Баллы бер түгел кебек. Бик ашымы? Беләсеңме? Моксус. Нәрсә икәнен точно белмим, но менә бәләкәй чакта витаминнар кабып, аза гына витамин суырып килеп җитәсен, шундый ачысы чыгадыр. Менә шундый бер Мин шамалым нәрсә икәнен. Нәрсә әйтеп кара. Кислота. кислота инде. Лимонная кислота бит бу, җаны. Бөтен иң ачылары сиңа эләкте, булды. Калганнары җиңел дип әйттеләр. Шикүкәй генә булмасын, яратмыйм шуны. Аны барып нәрсә түгелдер. Зинхар өчен шикүкәй булмасын. Диде. Мәсәләсен бу та. Мин аңламадым нәрсә икән. Син кара әле нәрсә икән, миңа күрсәтмичә теге. Подсказкалар белән. Туктады. Нәрсә ул? Рифа. Ну, миңа нравится. Брось дисәм, юк, брочлы. Тузлы да, брочлы да ул нәрсәдә нәрсәсең ул мені? Рассол дисәң. Рассол дисәң, Просто туз что? Тузлы су? Почти. Тагын нәрсәдер бар анда. Тузлы суга броч салган. Брочлы тузлы су. Брочлы тузлы су. Нәрсә? Он туз су. Он туз су. Әйбәт. Ярар. Нормально, вискас түгел инде. Вискас түгел әйем. Бары тиха вискас эчеп койсы килде син ичкәч. Бары. Менә кайсын икән даже моннан уже белеп торам сизеп. Исене сисе түгел, әйе, шак, хоп. Киттек әйдә. Сөт. Катык, кефир, мажетель. Лимонад тумсыңмы? Лимонад бу? Әйе, лимонад бу. Шуннан да лимонад. О, Аллага шөкер, хоть бер нормальный бер ләкте әле. Бырыштан соң эчесе килгән ие. Әйбәт. Туздан соң. Так. Юк әле менә монсын. Эй, бер җөнсез генә нәрсә ләкте ярар.
Demek indi aşıları artta kalgandır dedim Halimatlar başlangıç şimdi. Psikola. Mınsı şınap da daşırak buğay. Daşırak suuna okşagan. Mesela mınsı pedigri mi öyle? Tege viskis bulgaş. Qo'ysangiz o'ylab chiqardi bu o'yinda. Daşırak. Ну, дәрес, көбек магия деген дәрес шуны. Енді мен Нигәдер соққы. 8 ел студент болған кеше мен білмеймін енді. Шуны да сіз мәскә деген. Поездарда көп мәлі, аша бәлі. Там. Айда. Шиімір қалаксы не? Айтма. Шиімірқаның есі yok. Шиімірқа. Точно şu. Allah'a şükür, мен әлекмәді. Liman ішіп қой. Qanday qo'ysa limonad Para. Ben limon içtik değil mi? Yok, әлі Ne içtik? National Süleyman бұғай. Қашып қара сен. Еш шуна көтеріп кел. Қалдыр сен аны бізге. Мында вдруг. Мен бір әнсе келіп еләгер қазір. Яра, кеттік. Сендік. Allah'a tapşırdık. Ейім. Bu bir sarımsak. Sarımsaklara çıktı bunda kadar. Bunda Bunda kişiden şıraşası var. O kişiye ayt. Bir indi şeyde almayacak seni деген. Burşul mu çekilsin? Topkanlar. Ayda mızı sarımsak buldu bit endi. Burada bitten андай bir yoktur деп ойлаймын. Sarımsak bile sağan imanda, soğan da var mı? Sarımsak kana? Ayda Rifat. Tak, qaraysimga bir narsa sağan. Sarımsak bilan so'yay. Неужели shunday bir qolgan hali tag'in? Ketchup mu bu narsasing bu? Oy, Rifat, bu bir sos chili. Tege birishli. Yarı limonat salganlar öyle koydu bunu bizge. Aha. Tayşo. Bunu alıp koyup bu. Alıp koy. Ужас. Ha, üzerinde şirtep zalan. İşmişe qarasınlar. Qiynaymiz. Allah'a şükür. Süt. İşep süt bizge eng oxirdan elak ekan u. Ahırdan süt gerek. Antioksidant. Mine bularını işkenen sonra. Bunda endi minus oylab mümkünçülüğü olmadı. Şey, mınsa? Ha? Şey. Yok. Точно şey tugul bu. Oy. Rifat ayda. Tağın şey okey. Benim ucudaki şilidan sonra ağız bir de tuymuyor. İmbir tugul mu bu? Eye. İmbirni marinat degen, aha. Ha. Rahmet sizge. Ayda. Mena limonat sen süt. Vay. Rifat, o'zingga rahmat. Ali, sen pishirgan piroglarni oshisi bor, menda. Onlar men pishirgan piroglarni rubrika. Примерно shushlaroq bo'lirga mumkin. Ya. Qomirim ko'tarilgandir deb o'ylayman. Hozir biz uni jeyamiz. Menga haligina bunda xabar berdilar tezgina. 4 shunday korjik asara kerak sana. Shu 4 korjikni jeyasan, birsini qo'yasan, o'rtasida tege jam solaysan, udarsan, tig'asan duxovkaga. Hozirmi? Hozir bo'lsa ketdi kerak. Endi viskaslar oshab sening keyfing ko'tarilgandir, tomog'ing to'ygandir. Tozartasangiz kelgandir endi. Eye. Hozir eng qizig'i boshqana. Mana bu qomirdan ko'tarilgan bilasizmi, birozdan ko'tarilgan. Sen hozir 4 ilish yasara kerak. 4 nasıl aytayım. Mana bunda. Yasasında bu. Nasıl? Tushundim. Big sifatli bo'lgan. Tushmayim dey. Tish.
Рифат, сен аштыра келе, сен камыр басқаның бар бит инде, еме, қашандар? Камыр басқаным юк шул кызганычка каршы. Гомумән күргәнем генә бар, әнинең эшләгәнен, хатынның эшләгәнен, Шулаймы? Менә Булат абыйның эшләгәнен күрәсе килгән иде. Нарымда biraz ана хәзер. Ясаганнар. Не байтыз. Рифат, әйдек, мен сен үшін эшләмим бит. Yo, минем өчен түгел инде. Не, алай диме. Син үзең өчен эшлә. Ай, Рифат. Хәтта лимә Рәзил касыклар, алып белсәм. барган яганы син белән кашандыр заманында. Рәзе белсәм, сиңа кушам инде мин эшләргә. Так. Берәр ничек авыш китер. И һәм моның бел... Ого. Бу нәрсә бу? Бума, бу микрофон. Раз. Жыр башкарсаң, Микрофон. Җыр башкармасам микрофон. бәлкем булышырмын. Әйдә, Рифат, мына Моның белән булай теле. Әйе, бу уклау. Современный, ультра современный. Әйдә, бу икегә, башта икегә. Аңлады, кул белән. Кул Жуалара кирәкме кулыңа? кулны җуып алар. Шәйхаты бар. Бездә бит нәрсәләр бар, монда шәйхаты буларга кирәк булса да. Шәйхаты буларга кирәк булмаса да. Шунда гына. Так, Рифат әйе. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әйдә, икегә бүл, башта икегә. Ябышмаган, Рифат, өйрәтәм сине. Курс молодого бойца. Хәзер һәрберсен тагын бүл икегә. Безгә 4 өлеш кирәк, гомумән. Кулга яушайда. Оп. Бүл. Оп. Салып тор монда. Да салып торсаң була. Комшаламасын өчен. Бәрәбә булышын. Так, ебать. Әйе, менә оннара кирәк шул. Менә шундай бер күргән бар минем куядыр бер телевизорда. Бер телевизорда. Әйе. Ну, әйдә, монда кырыга куеп торып монда. Да чиста истер. Иде. Так, монда бүләргә кирәк тагын икегә. Әйдә. Алам да. Нәрсә алам да, кулга тотам да, мин аны хәзер икегә Бүләм. бүлдем дә мин аны. Бер Менә вот бер. Юк, камыр әйбәт булган. Шуны та карап күрәсең, менә бик сыйфатлы камыр булган. Без ясаган Бик әйбер сыйфатлы кеше эшләгән бу камырны. начар була алмый ул. Булды. Хәзер син булар читкә алып торасың да. Булардан ясыйсың коржик япышар нишәп торган. Набай тиреп, чектерне шулай инде. Ясыйсың, набай тиреп әйләндергән булып шунда. Рәүшен китерәсең. Моны син шулай тиреп, дер дип уйлыйм инде мин үземчә. Үзендә белмим бит инде җүнләп. Бераз сипкән булып инде. Имештер шулай тиреп, менә шулай. Мин шулай утка карап торам, суга карап торам. Шишлегенә карап торган дисең инде син. Булды, миннән булмый, күрәсеңме? Миннән булмый. Уста бар да телең ту дигән әйбер бар, шуңа күрә тәмле карашка килеп, белмәгән башымны әлләсәләр. Итәлмим дә шулай карап торып, кирәкме, Я мен кирәкме. эшләп карыйм, үземә кызык бит. Мин дә эшли белмим бит аны, Рифат. Татар халкында тагын бер шундый мәкаль бар, мин аны грәйтергә яратам. Белмәү гаеп түгел, белергә теләмәү гаеп. Дустым әйдә. Албатта. Дир шулай инде шунда. Юк, миңа ошый. Менә Карап торганмы? Җиктер бу бер маскага ошады. Менә булай бара, монда бурыны менә, күзләре. Әйе. Ниһаять эзли торгач, Табылды. табылды җүнле кирәкле безгә. Мәсин барны алып тора дим, мин сетерим. Менә. Бер Сен эшкә булсаң- ярарсың дигән. Әйе, бер эшкә хәп ярарсың. Хәзер алып карале. Без ниһаять кирәкле зурлыктагы тәлинкә таптык. Мосын читкә алып тасаң ярар. Мин кушып. Хәтта алай мәңге бетмәй бит инде. Алып булмыйча әле моны. Вообще, бик әйбәт чыга бу. Үз теләге белән, үз ихтияры белән. Нә бит не түгәрәк. Ну, примерно түгәрәк, бик матур. Дип утырасың син. Үзең эшләп алайса. Юк. Джем алабыз, сылыйбыз. Чөнки ул безнең бик баллы пирог булачак. Безнең камерада да шикәрде. Рифат, ну, уже не син пандемия вакытында беренче пешерергә өйрәнмәдең. Шунда бит әйнем яңа. Пандемия вакытында авылда булдык. Авылда бөтенебез шунда булганда хатыннар бөтенебез кайтканы, абыйлар белән
Barsı da Siz pişirdiler. etiyeni. Etiyeniga. onda Onlar pişirdiler. kelindeşler pişirdi. Kelindeşler pişirdiler. Biz yurtda mene şaşlık kızdırıga bolsa, yoki utun yağırga, uşak yağıp jiberige bolsa, yoki Matayda yürü işlerin min Bolsa sen başkardın edi. Üz üstüme aldım alar. Matayda yerine de. İyin ağır iş ne? Ulunu öğrettin mi Matayda jirige? Ürettim diye o pişkinerek sepette yere geldi. Pişkinlerek deyip indi. Oldu. Şu bu yaşta yerler bildi. Ne oturup vereyim de. Oturup yere geldim. Şulay bala mı o? Big motor bola bu tabi. Siz işleyen gül evet de bola, temli de bola. Karan navayteler bu gaylanım. Hey. İşket çıktı tamam. Şulay itedi. Bizim zapka kite başladı. Olay bilesin mi mini işin tırışam? Ne işin? Tabanın yarısı miniki olacak. Aha. Yara. Eğer de biz jingsek. Eğer de bizni bula jingtirse. Tabanın yortsığına tugul. Bütün Neyi bilen bilesin, neyi bilen bilesin ya? Bütün neyi bilen birirdim. Bu tarafında bit min nerse indi. Min Ey rahmet, Rifat. Ne karamasın normal ne çıktı? big motor buldu bu. Big shop buldu. Şu işleminde astardım bu ay. Hazır biz onu çık koyabız santigesin üstüne. Bizge tamam kisire gerek bitelim bana. Bunu mundağına gitsemiz. Tart mısın bizim tartı var birbirlerine? Ostan nokta. Dik motor bulmayın o. Ama bizde Bizge bula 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 motorda bula. Bizge motor da gerekti. Televizyon tamaşaçılar qarab yığılacaq indi bunlar. No işlep de ko'rsatdilar bular. No artist indi. Zaten ışık tügerek. Ay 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 ay. Tugaragim da biteri alıp bulmay tugaragim. Buldu. Buluş Rifat tezek taralып кеткен şey ezigine şey yapmış. Motor etip. Tüt. Eyde basın üzüm yazıp parayım elmi. Eyder. Evne basın. Aşap gitti bu gay. Hiya. Özüne de aşap gitti bu gay. Eye. Ata aytırlar kelip gel basıp qınatırdı bir narsa işlemedi. Şide bilmeyken deyip. Işık bilmesin indi. Так. Qaral, mite konseptda o'ylab turibsan, sen anda xalq bilan seshasanmi, aralashasizmi? Eye. Allah o'ylab kelasanmi, ha? Nesi? Yo'q, anglashaydi, mazaklarini o'ylab kelasan endi. Mazaklari. Yo'q, mana shu bo'ladi. Ne o'shunda sen bitani sxodu siylagan. Mana men qo'yar- Lekin shuni hatto normalniy kelib chiqasan. Uylab kelip bulunu bitindi. Men bit bilmem tamaşaşı zaldan narsa aytashagin. Onlar bitindi. Yo'q, ansa, Olar da uylab kelerge tegish bular. Men de uylab kelerge. Nechik bar shulay kelib chiqa endi. Qo'y vaqtda improvizatsiya, aralashuv ko'ngilli de o'ta u әзерленген программага qaraganda. Әзерленген bir yotlagan birni сөйлөw qiziq tugul bit endi. Kelge jırlashib, aralashib, ko'ngillashib o'tiruvi. Yarar, tag'in bir so'roq mana qaysi rayondagi tomoshachi yumor hissini rag'amdi mana. Kim bilan big jengil. Mana big jengil bar bu o'pkalashdan bo'yin boshqa rayonlarga mana. Yumorni oladilar, anglaylar. Bar shunday rayonlar ularga qiziq, lekin ular emotsiyasini bilgirtmaydilar. Ular ishtangina kelib o'tiradilar, nechikdir shu yerga. Mana qaysi rayon deb tege zorlana turgan rayonlar yo'q. Barsında da aybat. Şöyle Eng mana eng alla yomon zalından da tura bu qo'yani mana Yorshalı shahrindagi tomoshachilar. Sarasadagi. Ular mana qarshida turalar, ularning butun kulganlari, qo'l chapqanlari, narsaga aytding reaksiyaning sezila ham big tez kelib jete. Mana sholg deb aytrim. Ansa var. Andı tema. Nasılca bizim tugarak bulmadı bu. Bular ul shulay bularga tegish. An yangi zakon bo'yicha. Yo'q abi, aybat. Devlet Dumасы tarafından çıkarılan zakon turuna kesmiş. Evet bulsun. Nişo kelib chiqdi be? Min yo sagan bito, min. Toda xotin Milosha bitarasini nima? Milosha, Danyarniki. Ha, Danyarniki, seniki Dilara. Dilara. Bittiniz shuni Milosha deb o'tiraydi. Nishab sho'lab aytamiz ekanmiz, qarab. Aydaqa. Shunda iplabgina ko'tarabizda. Yopishgan to'misan bu? Buni aylantirdingmi sen? Nishik aylantirmasga. Tut. Apayım. Ne aylantirdim Yo'q, bitta aytib bo'lmay o'tali, kamera tushirib tur. Nisho kerak? Tizgina shu. Şeybet. Mi var şu? Eyvetlikka eyvetlikka begindi.
Bizden потом anasını tağın üstüne koyarız da bu telinkeni. Bunun maylısı түгел Tam bir endi. kesip çıkarız. Yok mana bu Bundan maylarga yaramay. bu bunun üstüge perfect clean deb atala. Men bilen. Mana значит demek. Evet bula. Biz bunu tam bir koyarız üstüne tam bir kesip çıkarız, değil mi? Kontrolny. Priz bula bir şey. Haydi Bolsa kerakmi? Tag'in. Kerak. Bu 4-inchisi bo'lacak. 4-inchi. Atlam, ha bizdan yaxshi ishlaymiz bizda. Hit. Bilan da ishlaydi. Hey. Tak. Şolay itib. Qara, sening u sentyabr hozirna yil vaqtingiz bor sizning, deymi? Ha ya. Alla siz to'xtamaysizmi birda? To'xtamamiz tugul, to'xtaymiz qo'ya. Şey sezon tugul bit endi to'xtalamiz, yol etamiz. Baribir de әзерленәбез инде. Менә клиплар чыртып беребез әле. Яңа әзерләйбез, костюмнар, тагын нәрсәләр. Шул сабан туйлар, Алла теләсә, сабан туйларда очрашабыз, сабан туйлар. Әлбәттә чакырып белгерделәрме әле? Шалтыратулар бик күп. Дебейт администратор үземә дә язалар. Ләкин әлегә билгеле түгел бу. Әлегә билгеле түгел, әлегә күбесе билгеле түгел. Алла да шулай битләр әле күрше республикада да менә. Безнең дә әле 1 июнь көннегенә билгеле булачак. Куябызмы сабан туйларны, юкмы дип әйттеләр. Эпидемиологик ситуация карап. Так. Булсын инде. Булсын иде шул инде. Былтырда булмады бит, эме? Булмады шул. Кара видео старып киттем буга, эме? Вообще, син әйләндер. Син бераз гәп кыттыгында тегендә монда әйләндереп алган. Менә шулай. Ләйлә паем да. Ләйлә. Зурак җәйлә, зурак итеп. Мисым да гына кисәбез. Ага. Хотя примерно монда кисә алабыз. Башта булды. Менә тараш. Юк, бос. Ого. Уже киселде, уже. Хәл булгачак. Кыш булгач. Кыш бар, дәрман бар, дәрт бар. Тот. Менә о, истәгесе иң мотор булды та. Яман белән бергә җыйыр кирәк. Чык китте. Менә җәмәгать булды безнең монда 4 катлам. Пирог. Хәзер инде контрольный бер кисәбез дә без аны. Навайттереп нашның соңгысыннан карабыймы? Пыртыгын кисәбез дә. Аңладыңмы? Ага. Мин бит. Син бит. Моның өстендә кисергә ярый пычак белән. Берни эшләмий. Аннан соң бер нәрсә эшләмий. Башлый. Так. Булды безнең пирог инде әзер кебек. Шикелле төсле сыман тыела. Әйе, башлады. Böyle axalay. Çöptürmesi bir zor bulmadı ana, değil mi? Akırgısı. Ya. Şulay bulada. Bir razmerde bitmiyor değil mi? Çöp kerin ettik yani şulay. On sana şundaydı. Ona da birisi bular. Hazır Rifat bana kiserge gerek. Bilesin ne baytırıp çıktır. Şöyle Kisesin nasıl buluna baytırasın da. Dуховка kızatasın. Anlaşıldı? Anlaşıldı da. Atarşadan atırsın sen kanişte. Beraberiz mi? Allah'a tapşırdık. Bütün ümit, ışanış sizde Bulat efendi. Gittik. Ya, tapşırdık mı? Men işim mi? Sen işleysen indi Bulat abi. Yo, alimelisin. Men işlep qaraman albatta, lakin men bit ishlagan yo'q bunday birini. Buzsam, buzmaysan. G'afur eterga. Buzmaysan. Hozirmi meni g'afur eterga? Sen shundan da buzmaysan. Da bilmayman. Men. Ana ishni bilmayman bet. Shu ikkisiga kerak degan shamol emaydi meni. Bulay qorab turishqa o'zi bek motor, bek ko'rkam ko'rinadi u. Menda shulay deb o'ylayman, shulami. Menga shulay tayyorlab bit o. Yo'q, pishkash aybat bo'la. Eng muhimi topganlar bit sen retseptini, kishisini retseptini topganlar bit ana. Aytmadi endi. So'q izlaganlar endi buni.
Әлестегісі Ераш. Қияш болды бұл, қияш. Жырын жырлап тұрайын қайт. Қияш мәңгі балқый, мәңгі нұр сибә. Қияш ғұмыры тілейм мен. Бұл атауы сеңа бұл ішті. Әмісі кішкіне үйрек болды. Болды, міне қазір. Қазір неше біз? Қазір бұларны бұрабыз. Біреу, екеу, үшеу, дүртеу, бешеу. Әмісін тағын екеу бұдабыз. Тош болған бет. Сымаған шығарты бар. Нчіктер мыналарын бұрыға керек. Үзілмесін гіне гіне. Бір бұрдың, екі бұрдың да. Амасын бойға бұрыға керек. Бір олмай бейті ал. Бір бұрдың, екі бұрдың. Үш бұрдың да нчікті ябыштырып қойырғайын да Рифат нәбірін бейті. Ябыштың сама. Бай деп тұрын мекен, байқа қарамашы тұрын. Оны алдында кересі ішке керек. Бұлән ішке екен аңлатам мен сен қазір. Әйде, ішілі аңлатма сен. Мына шылай аласың. Ябышқан бит бұл, ябышырға тегіс түгіл ел. Аха. Әлі джемін көбірек сол. Мына шылай. Болмай бізден. Мына шылай бұрасың әйме, біріне, екіне. Ол яққа түгіл ешіл біріға. Yok, мына шылай керек ей. Аха. Шылай бұрасың, қабысын бұл яққа. Бар. Раз, енікі шу. Кәлемесі қатылы тәшімді. Біздің күлігінге ихтей бар етмәгіз. Жоқ енді бұлай тұры. Yok, шулай. И міне шу. Міне сенікі матурак кебек. Келіп шыға. Өтілерін де шой бәріп шығын ғаның айда. Бисмиллахиррахманиррахим. Ужас әстеғафирулла деген ризықның финалына яқынлашып кетеміз достар. Рифат, зря біз аны ұрайбыз шылай. Әлі шығына қалдырайық әлі. Yok, ол міне рәсімдегі бұларға тиісті көр ол. Жоқ ма? Бәлки бір яғы қияш шекелігіне қалсын, бұсы міне шылай болсын. Мен білмем нәрсе келем шықты. Ужас. Аллах Тағала ғафу етсін бізні. Ризықтан бұлай ғып бағанға. Мұнсын матурак кебек үшті кебек. Мұнсын нәрсе айырым қалды міне. Айырылып. Жоқ енді апайымыз сүйімде кетеміз. Үзілмеймін. Жоқ. Сен ішлеп бітірмегенсің екен бет. Қойсын. Қушып қой? Қушып қоймағансың. Қазір қа. Идеміз, вообще мына бітіп қушып қоямыз. Шой. Бұл ағашы бола, міне бұл түбі. Ағашының айны. Бұл міне шындай ағаш. Точно бұл ағашы болашақ бізден. Матур ағаш. Табасы шындай болса. Табасы түгі мұның пішірешілері шындай болды бұға. Яғни біз. Пішкаш бек бітәрін болашағы. Ағашының түбі болашақ. Осы демек бұл имен. Имен ие бұл. Бұл зор имен. Шылай. Шымысы істі. Міне? Бек матур. Міне шындай матур әйбір кеп шықты біздің достар. Міне қарағыз. Лә-лә-лә. Тұрша тұрғаш, міне ағаш. Ағашының болды. Қазір шақырабыз Мили компаниясының білгіші Евгенияны. Достар, тапшырылыс деуім ете, бізде қонақта Рифат Зарипов, һәм енді Рифатны таныштырам. Біздің Мили компаниясының білгіші Евгения. Білен, Евгений, знакомься, Рифат. Очень приятно, Рифат. Да. Рада видеть вас в стенах нашей кухни на Назарбаева, 16. Да. Какой шедевр вы сотворили. Мы все еще пребываем в шоке с Рифатом от того, что мы с ним сотворили. Он не один, здесь я тоже приложился. Это прекрасно, сразу видно руку мастера Булат. Да. И я думаю, вам было удобно резать прямо на противне. Очень. Он боялся, Рифат, сначала. Я говорю, режь. Я говорю, ничего не будет. Мне нравится. Он говорит, надо смазать массами. Я говорю, не надо, perfect clean. Вы правы, да, я с вами согласна.
Потому что это действительно очень прочная и гладкая эмаль, это патент компании Мили, это семейное предприятие, и они заботятся о том, чтобы вам было комфортно и удобно пользоваться техникой на всех этапах. Потому что часто мы, бывает такое, купили духовку, потому что она красивая, потому что она по дизайну подошла под нашу кухню, а когда начинаем пользоваться, в результате ее потом невозможно очистить, или она очень капризная в уходе, и мы просто перестаем печь, и когда приходим куда-то, говорим: нет, я не люблю готовить, потому у меня нет времени, а просто потому что нет желания, техника нас на это не вдохновляет. С Мили совсем иная история, и это действительно так. Я приглашаю всех наших зрителей и вас к нам на тест-драйв. Мы каждый четверг здесь, в нашем магазине на Назарбаева 16. Как раз по четвергам свободны всегда. Да, я обязательно приду. Это судьба. Мы будем вас ждать, нам вас как раз не хватало Да? на тест-драйве, да. И я показываю о том, какие есть уникальные функции в технике, благодаря которой хочется просто вот готовить и готовить с пользой для здоровья. Сегодня я предлагаю воспользоваться одной из вот как раз таких уникальных функций. Это конвекция с паром. Булат, мы уже знакомы с этой опцией. Раньше наши бабушки ставили такую сковороду вниз, чтобы у нас была мякиш хороший у нашего теста и корочка запеченная. Компания Мили пошли чуть дальше, мы все-таки живем в 21 веке, и чтобы сковородку и духовку не портить, так как она все-таки тяжелая, и не обжигаться, здесь режим конвекция с паром. Пар будет за нас подавать духовка, то есть не нужно ставить никакую сковородку, мы выставляем температуру, я думаю, что можно выставить 200 градусов, выбираем режим быстрого разогрева и хрустящей корочки, мы же хотим, чтобы было это все запеченным. И нажимаем ОК. Выбираем автоматический паровой удар, или духовка просит нас напоить себя водой. Напои меня водой. Да. Нажимаем ОК. Суши, хозяин, именно духовку пьет воду. Да, чего техника дошла? Да, совершенно верно. И сейчас, где же наше волшебное устройство? А вот оно. Шахалай-махалай, здесь. Так как мы будем устанавливать, нам же нужно убрать тот противень, на котором была расстойка дрожжевого теста. Да. Это специальный ухват, который, одну секунду, поможет нам вытащить. Да, давайте. Хорошо. И отправляем. Очень просто, да? Да. Нам не нужны прихватки. Здесь прекрасно. Закрываем дверцу. Идет быстрый нагрев. И как только температура достигнет заданной, у нас автоматически подастся паровой удар. И будет он длиться 5 минут. То есть и по окончании парового удара у нас с вами будет сухой уже воздух в духовке. То есть нам не придется открывать, доставать сковородку, чтобы вот этих всех манипуляций делать не нужно будет. Ставим время приготовления. Я думаю, что 25. Давайте да? 25 минут. Можно использовать, так как дисплей M-Touch, как в смартфонах, можно просто набрать, как мы уже привыкли, потому что все-таки дело привычки, и по старинке уже иногда не хочется пользоваться. Подастся звуковой сигнал по окончании процесса приготовления. И в конце вы можете сохранить свой рецепт, и в следующий раз уже не вспоминать, какой паровой удар, сколько градусов. Вы просто выбираете «Мой шедевр» и ставите туда ваш пирог. Вот это да. Вообще акиет. Да. Поэтому и такие уникальности и вдохновляющие вещи есть в каждом приборе компании Мили, будь то пылесос, пароварка, духовка или варочная поверхность. Все это есть в наших магазинах на Назарбаева 16, на Чистопольской 26 и в нашем магазине в Набережных Челнах на проспекте Мира 8А, куда мы вас с удовольствием приглашаем, а вас жду в четверг на тест-драйве. Приду. В этот четверг в час. Заодно откормим его. Спасибо, Евгения, большое. Спасибо вам. Ждем вас на дегустацию. Приходите. Обязательно. Шедевр Рифата попробовать. С удовольствием. С чашечкой кофе от компании Мили я приду. Все, күтіп қалабыз. Бекзор рахмат. Спасибо. Тігілейттік, бұлайттік. Бұлайттік, тігілейттік. Аннан соң енді духовкаға ұзаттық тігілейткен бұлайткәне біріне. Һәм менә шундый нәрсә килеп чыкты бит бездә. Мин хәтта булай килеп чыгыр дип тә уйламаган идем. Өметләнмәгән иде дә. Өметләре бүген 200% акланды гынамы соң? Ә бит мин булдыра алам икән. Булдыра ала. Булатавы янәшәдә булганда. Әйе. Рифат, котлыйм. Рәхмәт. Менә котлыйм сине, котлыйм. Теге картинкада кебек килеп чыкмады әлбәттә, ул идеалдан ярагырак.
Ләкин кайсы бер элементлары нәкъ шундагы кебек менә мәсәлән. Менә ошаш урыннары бар, камыр менә. Пудрасы шулай. Пудрасы шундый. Әйдә дегустация ясап карыйбыз. Рифат, мин аңладым бит, син бүген бик җиңүче түгел инде, конечно, теге йомшак итеп кенә әйткән. Юк, мин җиңәргә дип килмәдем дә хәтта. Тукта. Әйдә Рифат белән эшләйбез. Моны Иң мөһиме менә ясадыңмы? Ашап карарга кирәк. Әйдә, без дегустация ясап карыйбыз. Ой, ул шундый шәп пешкән. Тукшан шәп пешкән. Менә бу җиреннән алып Рифат пешергән ризыкны авыз итеп битен кешегә тәтемле җана. Хәтта хатны да тәтемле. Рахман. Чөнки хатны өйдә тәмле краш иштера алмый аңа. Ая. Рифат, Шуны да нойды. ничегән бит бу? Süt bile şeyde yok mu lan? Теге сөт бар әле һаман. Süt var. Siz бәхетле. Süt белән җырлап керә менә. Булган иш? Şöyle bu. Yok şey. Özün pişirgen evren, özün kuşan bizi tutsan da. Yetip koyasыңбы? Şimdi bu tapkına vermem ya. Kaldır. Yiyip koyasın var olsun. Kaldır. Kaldı. Rifat, sen молодец. Мұның қатты, мен тағын бір кем дегенде бір 10 тапқыр шunu қатты пішірсең, 10 тапқыр, 5 тапқыр. 37. Сен шымарып, ұстарып тешексің. Allah bilse. Бүгін біздің тапшырыбыздың генерал спонсор болған Көкмара Итау Сабатсақ заводы акционерлік жемғатымнен Көкмара заводынан әлігі Көкмара табасын біз енді ихластан, шын еректен сезонның ақырында деп ендемен, ақырында келген қонағыбызға түгіл біздегі бұл рецептіні жіберген Лейсенге тапшырабыз. Leysen bu sana. Лейсен сіз үшін көңілден қыты, біз бұл кемайы бір Лейсен түгіл. Бұл рецептіні ұллаушы. Шын көңілден рахатланып kullanыңыз. Кстати, мына бұл антипригарный покрытие. Мына мұнда әлі бір азынан теген елері құтқамысы, мұнда бір несанды ябышмай. Шисатырға жеңіл, жойлы. Синеділері біраз жүдіртама бұл посудыларыны біраз. Gel şulan juvam endi men. Menim Şuna yapıp gitkensin indi. İden ju Табаю, пастырып. Деген. Рифат, сен бит, мен білем, Лейсан, сіздікі рахмат, яма рецепт үшін. Сен бит, men bit қашан мені Новосельеге шақырасың, мен де бөлегін әзірлеп қойдым. Көкмарадан мына шундай учақ қазан. Құлаққа шақырасың. Сен менен бөлек шул. Allah bilse bir yıldan Allah dilese sizni Şöyle bilin. Не үшін деп айтамын, чөнки мен өзіме көптен түгелгенә, менің өзімнекі бар енді, мен де бір 6 елlik мүсім алып қойған едім, қазан. Менә бір кімге бермешек. Мен аны бөлек еттім, өзімдекі әлі кішіге деп туғанларға. Өзіме әлі біратны әлі кені үрі яғаны сатып алдым. Үр яғаны. Атсы модернизированный Көкмара деп жазылған қазір шундай. 15 литрлы қазан алдым өзіме 15. Менә территорияда бізде бит ашық ушақ жағырға ярамай. Менә ол бик жайлы, бик рәхәт. Ана менә теге учагы бар, эми учакта жаз. Буржуйка инде халык телендә. Һәм өстенә казанын куясың да, менә любой ризык. Любой инде менә. Һәм утында аз кирәк аңа, беләсеңме? Менә утында аз кирәк. Әйбәт бит инде. Менә шундый әйберләр булганда. Аның өчен барбекю өчен сертификаты юк, теге казаннан кайтырга. Шундый уңайлы, шундый жайлы актив ял өчен җәйге менә сезонда ул Көкмара кибетләрендә бик күп товарлар бар. Исегезгә төшерәм, кибетләре Павлюкин урамы 114, Рихард Зорг урамы 11Б, Мусин урамы 23Б һәм Ленинградский 27. Бу Казандагы адреслар һәм Көкмарада фирменең кибетләре бар. Җәмәгать рәхәтләнеп кулланыгыз. Я, шуның белән шул бүгенгә тапшырып истәмәм һәм гомумән безнең инде миңа калса 8нче сезон төгәлләнә кебек. Без җәйге ялга китәбез дип уйлыйм мин. Булмаса тагын очрашырбыз әле. Бик зур рәхмәт сезгә чакырганыгызга. Безгә рәхмәт. Миңа ел сайын бер чакырып пешерергә өйрәтеп затканыгыз булып табы сиңа бик зур рәхмәт. 8 тапкыр килдең, һәр сезонда берәр тапкыр. Димәк 8 ризык инде пешерә беләсең. Әйбәт. Ярар Рифат, сиңа уңышлар, матур яллар, дуслар, сездә. Дуслар, сезгә дә матур яллар теләп калабыз. Матур яллар, җәйләрегез нәтиҗәле булсын, күңелле булсын, ләкин күңелдә калды бит Рифатның битендә бүләксез җибәреп булмый бит инде менә. Әллә бар. Бар. О. Менә бу фирменный пакеты, менә монда сумкасы дөресрәк пакеты бар. Эчендә сувенирный продукция. Рәхмәт.
Һәм менә шундый фирменный сумка бу 2021 елгы җәйнең трендында булачак. Менә шундый сумкалар. Шуның белән Всё. йөрәгем. Нә булып дип асып йөрисең аны. Әйттем. Хоy. Рәхмәт, бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен, булганыгыз өчен. Эшләп торыйк, ашап торыйк, яшәп торыйк. Рәхмәт. Алдагы очрашуларга кадәр күрешкәнче, тәмле яшик, тәмле ашык, тәмле крәшне һәр атна саен TMTV телеканалында күзәтеп барыйк. Сау булыгыз.